Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлим мин Айзилә Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы, нәтиҗәле эш көне телим. Бүген 17 май, чәршәмбе. Беләсез, нәкъ 10 көннән Татар эстрадасының иң талантлы артистлары кабат бергә очрашачак. Сәбәбе TMTV телеканалының музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. 8нче тапкыр уздырылучы әлеге премиягә быел кемнәр лайык? Җырлар һәм клиплар ничек сайлап алынган? Гомумән алганда татар музыкаль телеканаллары алдында нинди бурычлар куелган? Буларның барысы турында да без студиябезнең бүгенге кунаклары. TMTV музыкаль телеканалының баш мөхәррире Лилия Кадырова һәм артист. TMTV музыкаль премиясының быелгы лауреаты Алмаз Мирзаянов белән әңгәмә кырырбыз. Исәнмесез, кунаклар? Исәнсез. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Лилия, әйтергә кирәк, сез TMTV телеканалының шәшәге. Һәр вакыт аны инде беренче көннән алып, һәр вакыт бизәп торасыз. Һәм инде чынлап әйтергә кирәк, TMTV телеканалы ул һәр гаиләнең дустына әйләнде. Менә шул елларга кабат бер тарихка бирелеп китик әле. Ничегрәк ачылды ул һәм менә шул вакыттагы хис кичерешләрегез сезнең? Рәхмәт Айзилә комплиментларыгыз өчен, исәнмесез тамашачылар. Иң беренче чиратта инде әйтеп үтәсем килә ГТРКга, Россия беренче каналына безнең белән хезмәттәшлегегез өчен. Хезмәттәшлегебез алда да әле уңышлы булып дәвам итсен. Ул елларга әйләнеп кайтсак, хәтерлим мин ул эфирга чыгарга лицензия көткән көннәрне, ишеннән дә бу безнең өчен генә түгел, бу гомумән татар сәнгатен, татар телен, татар дөньясын яраткан тамашачы өчен бик нәтиҗәле көн булгандыр дип уйлыйм, чөнки тәүлегенә 24 сәгать үзенең җырын, үзенең телендә сөйләп торган телеканал, шуннан да ул телне саклауга, гореф-гадәтләрен саклауга үзенең өлешен кертәдер инде. Шул көннән бирле менә 9 ел вакыт үткән. Быел инде 8нче премияга әзерләнәбез һәм безнең белән бергә булган тамашачыга инде иң зур рәхмәтләр көтәбез барысында. Ничә артист әлбәттә инде TMTV телеканалыннан үзенең иҗади юлын башлап җибәрде. Алмаз, хәтерлибез, менә сез безнең инде без сезне юмор остасы буларак яхшы беләбез. Һәм нәкъ 5 ел элек TMTV телеканалында сезнең беренче клибыгыз дөнья күргән иде, әйме? Менә ул вакытта сезнең популярлыгыгыз арттымы? Әлбәттә, клипның эчтәлегеннән дә торадыр дип уйлыйм. Әле мин иң беренче чиратта ул эксперименталь рәвештә төшерелгән. Мин бит инде гомумән әйткәндә андый юлдан китерим дип гел дә уйламаган. Алып бару өлкәсендә, юмор өлкәсендә җырны яздырдык, җырга клип төшердек. Ничектер шулай барса, шулай туры килде. Клипта ностальгия, күп кешеләрнең, авыл кешеләренең элеккеге тормышы, кешеләрнең бала чаклары күренә. Менә бүгенге көннәрдә дә безнең кичәле бүгеннәр Казанда концертларыбыз бар һәм шунда да безнең тематика шундыйрак. Һәм кешеләрдән килә, һәрбер кеше үз тормышын күрә дә рәхәтлек ала, әйләнеп кайткан шикелле ностальгияга күмелә дип әйтәләр. Һәм шуның менә бөтенесе бергә үрелеп барып, бер продукт килеп чыгып, һәм ул продуктны ясап үзеңдә генә тотсаң, бер файдасы да булмас иде. Менә зур рәхмәтлемен иң беренче чиратта TMTV телеканалына, аның барча хезмәткәрләренә алынып, аны барлык киң публикага күрсәтеп танытканнары өчен. Әлбәттә, артист өчен танылу алу, телевидение, радио аша, менә сезгә дә бик зур рәхмәт, безне зурлап бүген тәкъдим иттегез. Чынлап та менә мондый клиплар, мондый җырлар күбрәк булсын һәм менә инде сүзебезне башлаганбыз икән, әйдәгез әле Алмаз шул җырны бергәләп тамашачыларыбыз белән карап китик. Бәхетле булырга сөйенеп яшәргә, Худайның сырыйкы без дуасын. Ялгызлыктан көеп язмышка киенеп, ялгызың яшәргә язмасын. Дөньяны яратып, туган дип җан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Пишем кайралабыз. Давай. Бүләк итик сөю, наз көткән җаннарга, көтеп алыйк бергә язларны. Яратып инедәшик ялгыз калганнарга, кызганмый үләшик назларны. Дөньяны яратып, туган дип җан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып.
яратып, туған деп жан атып, өмір ул бик кыска, unutmayk, yarlarını yılatmayk, irkellep yuvatip, dostlarını dünyanı yaratip. Yarlarını yılatmayk, irkellep yuvatip, dostlarını dünyanı yaratip, dostlarını dünyanı yaratip. Менә шундый күтәренке кәефтән башладык без бүген ертәмезне. Рәхмәт сезгә Алмаз, шундый матур, позитив җыр өчен. Ә хәзер инде TMTV музыкаль премияләрен тапшыру тантанасына әйләнеп кайттык. Лилия, быел ул 8нче тапкыр үткәрелә. Хәтерлим, 2016 елда сез инде зурлап TMTV музыкаль премияләрен тапшыру тантанасын башлап җибәргән идегез һәм ул чынлап та шул кадәр югары дәрәҗәдә узды. Сәхнә бизәлешен әйтикме, костюмнар, декорациялар әйтеп бетергесез иде ул. Biz anda xatırlayım, әле ул вакытта 2 КАМАЗ декорацияны алып килгән идек һәм бер залдагылар шаккаттылар, инде бу кадәр декорация белән әле бернинди концертында килгән юк иде дип. Шуннан да безнең бит инде Барс Медиа компаниясе без ай сайын диярлек концертлар ясыйбыз, тур эфирдә эшлибез, 24 сәгать Татар радиосы, TMTV телеканалы. Шуңа күрә мактаны булмасын, без җиренә җиткереп эшләргә тырышабыз һәм иң мөһим фактор ул менә җиренә җитсен, татарныкы да заманча булсын, яхшы булсын һәм килгән тамашачы горурланып, рәхәтләнеп карап кайтсын. Шуңа күрә моңа бик күп көч куела дөресен әйтергә кирәк, ләкин нәтиҗәсе матур булгач, димәк, моны эшләргә кирәк. Һәм инде 27 май 8нче тапкыр сезнең шундый зур премия. Да, әйе, безнең кабат 8нче тапкыр музыкага шикләр юк дип атадык без бу премиябызның девизын. Башта Кызыл килемдә без көтеп калабыз, яраткан артистларыгызны күреп, алар белән бергә фотога төшеп, алар белән әз генә сөйләшеп алу мөмкинлеге дә булачак. Аннан соң инде пирамидага үтеп, анда башланачак әлеге зур тамаша, шоу. Аны күзәтергә мөмкин булачак. Быелгы премияның үзенчәлеге нидән гыйбарәт дигән сорауны биргәнче, иң элек әйтәгез әле, узган елларда премия ничек узган икән, шул видео үзекне карап китик бергә. İsimsiz kod, yaşarın kod, kimden ikenini bilem. İkimiz iki yordagın, üpkelevlerini bilem. Tutuluşu ulunu ula, değirgenim uyna uygasın, ipkilenim canakta. Лилия, быелгы премияның үзенчәлеге нәрсәдән гыйбарәт? Һәрбер ел инде ул үзенчә киләйме, анда состав, яңа кешеләр чыга, яңа җырлар чыга. TMTV премиясының аның бит әле менә бик зур плюсы бар. Ул әле беренче адымнарын ясый торган менә эстрадага атылып, яшен булып килеп керә торган артистларны сәхнәгә шулай зурлап, матурлап номерларын куеп, телекраннарга чыгара, тамашачы каршына чыгара. Быел исә әйтеп үткәнемчә, музыкага шикләр юк һәм без ниндидер кысаларга кертмичә артистларны
менә алар ничек бар, нинди бар, шулай үз дулкынында үзе булып чыгыш ясарга мөмкинлек тудырабыз һәм монда бик күп төрле, монда шул ук Алмаз белән Зөлфирә дә, аларның капма каршысы булган башка кешеләр дә. Гомумән монда контрастлар бик күп һәм шуның белән әлеге премия нәкъ менә кызыклыдыр да. Гомумән хәзер бит инде менә беренчедән шоу ясау булса, икенчедән шулай ук табигыйлеккә дә кире кайтасы килә. Һәм менә бу ике төшенчәне ничек тә булса бергә бәйләп, матур итеп ясап чыгарга иде. Лилия, сез әйтеп киттегез, Алмаз белән Зөлфирә дә быелгы премияның лауреатлары дип. Алмаз, әзерлек эшләре ничек бара? Әзерләнәбез. Безнең шул концертларыбызда булгачлың концерт сайын безнең репетиция ясарга мөмкинлек бар. Үзгәрешләр кертәбез, номерны тагы да тулыландырабыз, әле биючеләрне дә арттырып җибәреп, чөнки масштаблы концерт премия тантанасы. Алар оештыручылар җаваплы карагач, артист та шулай ук җаваплы карарга тырыша һәм әйтеп үтәргә кирәк. Менә шундый солянка концертлар, җыелма концертларда бик күп катнашабыз, төрле оештыручылар бар. Үзләре янында торганга гына әйтмим, менә Барс медиа компаниясының оештыру күпкә дәрәҗәлерәк артистка карата игътибарны, гади генә сәхнә артында сулары, чәйләре булуын гына да менә бик зур рәхмәт, хөрмәтләр өчен әйтәсем килә. Артистка карата хөрмәт булгач, димәк алар тамашачыга карата да бик зур хөрмәт белән карыйлар һәм максимум рәвештә һәр килгән тамашачыны кадерләп аларга хөрмәт белән карыйлар һәм килеп чын тамаша карасыннар дип тырышалар бу команда. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Бик матур сүзләр. Шуннан да тамашачы ул һәр вакыт беренче урында, ул телекраннар артында булган тамашачы булсын, залда утырган тамашачы булсын. Чөнки нәкъ менә тамашачы хәл итә. Синең иртәгә эшләвеңне, сине караячаклармы, син әлеге премияларны эшли аласыңмы, концертыңа билетлар сатылачакмы, юкмы, тамашачыдан мөһимрәк кеше юк. Без инде тапшыруыбыз башында әйткән идек, ТМТV телеканалы ул да һәр гаиләнең якын дустына әйләнде. Әлбәттә инде моңа бәйле җырлардан да таләпләр арта, клипларның төшерелешенә дә таләпләр арта. ТМТV телеканалының кыйбласы нинди? Миңа калсам да ТМТV телеканалы гына түгел, менә хәзер безнең әлеге өлкәдә эшләүче бик күп башка телеканалларның һәм газета журналларның да бер инде монда безнең иртәгә берсе көнгә бездән соңгы килгән буыннарның, балаларыбызның татарча аралашуы. Үз телләрен онытмауы, ал шул телдә сөйләшә алулары, шул телдә уйлый алулары, җырлый алулары, чөнки тел ул милләтнең, тел һәм дин милләтне саклый торган төп кыйбла дисәм дә ялгыш булмас. Менә шул шуңа күрә без әлегедә баягы халыкчанлыкны да югалтмаска омтылыш бар бит инде. Һәм шул ук вакытта заман белән бергә атларга, чөнки заман белән бергә атлаган чиракта яшьләр безнең белән булачак. Бик дөрес сүзләр, бик хак сүзләр, бик зур рәхмәт, кадерле кунакларыбыз, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә инде ТМТV телеканалының музыкаль премиясына һәр тамашачыны без чакырып калабыз 27 май Пирамида концерт залында. Әле билетлар бар. Әзгенә булса да, рәхим итегез. Барыгызны да көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга тагын бер кат хәерле матур көн теләп сау булашабыз. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканы. Балачакның хыяллары төсле зәңгәр күктән болыт акканын, бармы синең карап ятканың? Минем бар. Алмаз бигрәк романтик инде. Карагыз әле, дөрестән дә элек кешеләр шушылай торып капка каршында сөйләшеп утырганнар дип әйтәләр. Мин күрдем ул вакытларны. Мин бит синнән 10 яшькә зуррак. Алайсам сезгә тигез катлап теләп булмый икән инде. Шуннан да без картайгач та ниндирәк булырбыз микән ул? Нормаль булырбыз. Әнә Генабый Флюрападан 10 яшькә зуррак.